Сіз милләт яшәешен яктырта торган татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Казакстанда халыкларны берләштергән чара узды. WhatsApp, Instagram шырында яшәсәк тә, барыбер кеше белән аралашырга бик кирәк. Оренбург өлкәсе Яфар авылы тарихы. Беренче монда урнашкан Хәбиб абайларының махсус йер бирелмәгән патша тарафыннан. Рәссам Руслан Камалетдиновның үз алымнары. Твердән безнең репортаж. Рәссам хатыны булу еңел түгел. Алар рәссамлар своеобразный кешеләр. Алар 30 ел сәхнәдә, хыяллары Татарстанда чыгыш ясау. Сүзебез Башкортстанның Умырзая ансамбле турында. Умырзая шул гастролирующий ансамбль булып кала. Бу көннәрдә Казакстан Республикасының баш каласында Нур-Султан шәһәрендә Казакстан Халкы Ассамблеясының 28-нче сессиясе узды. Барлык халыкларны берләштергән, дус иткән чара елга иң кимендә бер тапкыр үткәрелә. Биредә илнең төрле төбәкләрендә гомер итүче милләттәшләребез дә катнаша. Быел татарлар сессиядан соң вәкаләтле вәкиллектә дә күреште. Очрашу мизгелләре Таңсылу Насырова сюжетында. Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Казакстан Республикасының рәссамнар союзы әгъзасы Әсхат Гадиникеевтан кала, бүген тагын Атрау шәһәренең татар-башкорт үзәге рәисе Гөлсинә Байкенова һәм Актау каласының татар-башкорт үзәге җитәкчесе Фәндәл Сәхибгәрәев бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән татар халкы алдындагы казанышлары өчен медальләр белән бүләкләнде. Чыннан да читтә гомер иткән милләттәшләребез күп хөрмәткә лаек. WhatsApp, Instagram шырында яшәсәк тә, барыбер кеше белән аралашырга бик кирәк. Чөнки бу вакытта гына иң катлаулы, иң кыен сорауларны без үзебез алдында күтәрә алабыз һәм аларны шишә дә алабыз. Фикер алышыр сораулар һәм мәсьәләләр байтак. Иң мөһиме ел барышында узачак чараларны алдан планлаштырып кую. Әлбәттә, барысы да эпидемиологик хәлгә карап башкарылачак. Җәлил укулары, республика күләм сабантуй, бөтен дөнья татар галимнәре форумы, татарча диктант, татар теле буенча халыкара олимпиада, Иртыш моңнары бәйгесе, Нәҗип Җиһанов музыкаль фестивале һәм башка бәйге чараларда Казакстанның һәр төбәге катнашачак. 21-нче ел бәйрәмнәргә дә бик бай. Мәсәлән, Җаек шәһәренең татар үзәге бөек әдибебез Габдулла Тукайның зур юбилейн уздырырга планлаштыра һәм тарихи урыннарны барлый. Кызыл мәчетнең кашында бар бездә медресе. Габдулла Тукай шунда укыган. Шул медресенең хәзер реставрациясе без быел ала берса шунда инде чакырабыз. Казакстанның башкаласында да татар эшләре кайнап тора. Мәсәлән, Дуслык, мәгариф һәм мәдәният иҗтимагый үзәге җитәкчесе Җәннәт Низаметдинова Нур-Султанның татар мәчетен торгызу өстендә 5 елдан артык эшли. Һәм Җәннәт Әсхат кызы фикеренчә, яшьләргә мирас итеп калдырырлык эшләр әле алда. Безнең татар халкы бөтен Казакстан обласларында, төрле авылларында бик күп мәчетләр төзегәннәр. Казакстанда яшәүче татарларның кай җирдә нинди мәчетләрдә җыелган шундый бар информациялар, тарих информацияларны җыеп, бер китап, брошюра ясап, шундый үзебезнең истәлегебезне калдырган. Шуны да әйтеп китәргә кирәк, бүгенге очрашу форматы уникаль. Ягъни Казакстанның бөтен татар үзәкләренең җитәкчеләре бергә вәкиллектә беренче тапкыр җыела. Алдагы елларда аларны Казакстан Халкы Ассамблеясы күрештерә иде. Бүгенге форматтагы күрешүләр нәтиҗәле булса, алга таба да кабатлау мөмкин булачак. Таңсылу Насырова, татарлар, Нур-Султан шәһәре, Казакстан. Яфар Оренбург өлкәсенең Александровка районында урнашкан 3 татар авылының берсе. 1836 елда Россия төбәкләреннән бу якларга берничә гаилә күченә. Элегрәк авыл башка исем белән аталган. Яфарның үткәне һәм бүгенгесе хакында Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Әбсәләмова. Бүгенге көндә Яфар авылының 156 йортында 500 тирәсе кеше гомер итә. Бу 20-нче гасыр башы белән чагыштырганда 6 тапкырга кимрәк. Сәбәбе дә башка авыллардан әллә ни белән аерылмый. Яшьләр өчен авылда эш җитмәү аркасында аларның шәһәрләргә күчүләре. Шулай да авыл халкы үз гырыф-гадәтләрен саклап яши.
Кунаклар тәмтімнар белән килгән. Әсәевләрнең киленнәре дә бәйрәм табынын кайгырта. Яңа ел истәле өчен бәлеш пешә. Мамык шәл. Шул мамык шәл безнең элек-электән борын-борыннан иң кадерле, иң кыйммәтле бүләк булган. Чөнки безнең әбиләр, әниләр элек-электән шәл бәйләп кем күргәннәр. Шәл бәйләдем шәлем түгәрәк түгел, шәлем түгәрәк түгел. Шунысы да үзенчәлекле. Авылда һәр 4нче гаилә Асяевлар фамилиясын йөртә. Авылның беренче исеме Сембер губерниясыннан күчеп килүче татарлар белән бәйле. Мәдәният өлкәсендә хезмәт итүче Әлфия белән Ришат Асяевлар да татарлыкны югалтмыйча яшәүләрен дәвам итәләр. Беренче монда урнашкан Әби бабайларының махсус yer бирелмәгән патша тарафыннан. Күчеп утырган основном шул безнең авыл Мишар авыл инде. Основном шул Ульян өлкәсенең Кылатка районыннан Яфаровлар, Пенза өлкәсенең Әләзән авылыннан Асяевлар. Шулай итеп вакыт узу белән Кулат атамасы авылга нигез салучының исеме белән Яфар дип аталса да, ул халык телендә Кылат исеме белән йөртелә. Күчеп килүчеләр күп булгач, шуңа күрә версиялар да күп төрле. Төрле яклардан килгән кешеләр, төрле яклардан килгән гыриф-гадәтләр. Әмма ләкин без бүгенгесе көндә дә шул әби бабайларның безнең элекке гыриф-гадәтләрне саклап, тарихын аңлап, балаларга аңлатып, шулай матур итеп тормыш алып барабыз. Яфар авылы хатын-кызлары гүзәллекне мамыктан гына тудыручылар түгел. Әлфия Асяева кул эшләренең иң мөһимнәрен аңлавы кыен. Әллә бәйләүме, чигүләрме, әллә тегү эшләреме? Чөнки алар иҗади илһам мизгелендә башкарыла. Билгеле, булар барысы да остага бернинди дә табыш китерми, бары тик күңел канагатьлеге генә. Без Мишәрдә, без Ныгайда, Керәшендә, Типтәрдә, мин татармын дип аваз сал, сан алуын көткәндә. Аю булма, бүре булма, айрылма, бүленмә. Бердәмлек итә яшәүгә, бүленүләр үлемгә. Кая яшәсәк тә, кая гына булсак та, без бердәм булыйк. Без милләтебезне яратыйк, тормышны яратыйк. Балалар кайтты, безне бик шат, безне укабыз кайтты, күршеләр керде, туганнар килде. Без шундый табыннар әзерлибез, татар ашлары пешерәбез. Бәлешләр, вак бәлешләр, ит бәлешләре. Менә моны каз итеннән ясадык киленнәр белән бергә. Барыбыз да исән булыйк, исән-сау гына шулай бергә тагын 22нче елны да бергә каршыларга кадәр язсын. Оренбур өлкәсенең Яфар авылыннан Фируза Абсалямова, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Рәссам Руслан Камалетдиновның үз алымнары. Твердән безнең репортаж. Рәссам хатыны булу еңел түгел. Алар рәсемләр своеобразный кешеләр. Алар 30 ел сәхнәдә, хыяллары Татарстанда чыгыш ясау. Сүзебез Башкортстанның Умырзая ансамбле турында. Умырзая шул гастролирующий ансамбль булып кала. Ә хәзер Тверь өлкәсенә сәяхәт итәбез. Биредә яшәүче милләттәшебез Руслан Камалетдинов Россия рәссамнар берлеге әгъзасы. Тверьгә заманында Үзбәкстаннан күченгән. Ул халыкара дәрәҗәдәге күргәзмәләрдә катнашучы. Аның иҗаты белән Польша, Марокко, Алман иле, Төркиядә яшәүчеләр дә таныш.
Тверьгә сәяхәтебез вакытында Руслан Камалетдинов белән без дә таныштык. Вот шундай персонаж бар менде называется, когда исполнится 105. Я в дивный сад пойду гулять и так далее. Вот. Ну, так бар, такой восточный кыз. Это к спектаклю «Бей, дубинка». Аның иҗатында көнчыгыш тәэсире зур урын алып тора. Руслан Камалетдинов Ташкент сәнгать институтын тәмамлаган. Аннан Үзбәк фильм киностудиясенең мультипликация киносы берләшмәсендә рәссам куючы булып эшли. Дадабай һәм Будильник, Әйдә дуслашы, Хәерче кызы һәм Принц Балбес кебек күп төрле мультфильмнарны җанландыра ул. Киностудияда 10 ел эшләгәннән соң Үзбәкстан дәүләт курчак театрына күчә. Любился с детства балалар Курчак, Чезырья. Вот. Поэтому вот работал. И спектакли делал. У меня, наверное, 10-15 спектаклей есть вот так, в Ташкенте. Ол спектакль «Путешествие Гулливера», эскиз декораций. Ике это персонажи. Гулливер, Карлик Борын һәм Ташкент курчак театрында барган спектакльләрдәге башка персонажларга хәзердә кат-кат әйләнеп кайта. Китап нәшриятында да хезмәт куйган. Ул вакытта күпләгән балалар китапларына иллюстрацияләр ясый. Балаларга рәсем ясау күңел хәләте ди. Бу эшнең үз кагыйдәләре дә бар. Иллюстрации, они должны как бы быть по объему больше, чем стих для детей. Чтобы они в первую очередь смотрят на картинку. Потом уже начинает читать, потом понимать начинает. Во-первых, нужно сделать макет для этого. Не сразу ты располагаешь, это подсчеты там должны быть. Вот. А потом уже делаешь иллюстрацию, соответственно, чтобы помещался текст сюда. Ну, тут нужно чувствовать детей и самому быть тоже ребенком немножко. У меня еще много лет сейчас, но я себя чувствую еще ребенком. Ташкенттан Тверьгә күченүенә дә инде 20 ел. Монда да озак кына яшь тамашачы театрында эшли. Ел сайын төрле күргәзмәләрдә катнаша. Заманында аның иҗаты Марокко принцында әсир иткән. Я делал мультфильм «Дочь бедняка и принц Балбес». И к ним я сделал 3 больших эскиза декораций. Вот. И эту работу повезли в Марокко. Как раз там был король Марокко. Он посмотрел, это было лет 15, наверное, тому назад, может больше немножко. Вот ему понравилось. Вот. Он сказал, чтобы мне передали большой привет. Продать нельзя было работу, он хотел купить даже. А продать нельзя, потому что это от Министерства культуры организовывали выставки, работы были в Министерстве культуры. Рәсем хәтенә булу еңел түгел. Алар рәсемләр своеобразные кешеләр. Часто уходит в себя, думают, что как-то он не разговаривает, может настроение, а это он в творческом процессе там думает всегда о чем-то. А хәзер мен уже привыкла, блин, что это творческий процесс, уже внимания не обращаю. Вот менде бар эскиз шундай, эскиз каләм белән мен чиздем аны. Аннан кейін карым аңа и монда тикшерәс. Ул чучелода кылдым. И бек майда работа иш. Вот, кирәк лупа карарга. Мен бек сары фон яратам, ул тырычландыра. Соңгы елларда аеруча кышлар ясарга ярата, бик нечкә эш. Һәр каурыен җентекләп ясарга кирәк. Иҗатында ябалак, кертлек, лачын урын алган. Моннан тыш, чәчәкләргә дә битараф түгел ул. Бектор яратам роза чәчәге чизергә. Ул прямо распускаться итә. И анда запах бар, бик матур. Сидишь, рисуешь, и прямо душа радуется. Кемгәдер иҗат итү өчен хисләр ташкыны, күңелендә бураннар уйнавы кирәк булса, Руслан Камалетдинов киресенчә, тыныч хәләттә булу мөһим ди. Шул вакытта гына бер артлы идеяләр килә икән. Моны бу расым май бояк белән. Май буяулары. Ага.
Ну, тут эксперимент болды. Мен онда жүздім қыз и гранат. Дарах, гранатовый. И как будто хаммасы, вот зернышко граната барба, все из зернышек граната выкроено. Вот такая была идея, вот я ее попытался осуществить. Иң гаҗәбе, Руслан Камалетдинов еш кына хезмәтеннән канәгать булмыйм ди. Камиллекнең шиге юк шул. Бер үк эшне әллә ничә тапкыр кабатлап ясарга мөмкин. Удовлетворение получают работы. Это, я думаю, самое главное. Получать сейчас вот какое-то удовлетворение от работы. И не только для себя лично, а то, что я делаю для людей и для своего народа. Вот. Я всегда это держу в уме. Хочу, чтобы мой народ, гордился вот этими маленькими работами моими, что есть такой художник, который вот что-то создает именно для республики. Татарский художник. Да, для республики Татарстан. Да. Рәссам булыр өчен табигатькә игътибарлы булу мөһим ди ул. Әлбәттә, белем һәм сәләт тә кирәк. Ә милләттәшебез чын талант иясе. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Тверь. Россия төбәкләрендә яшәп иҗат итүче коллективлар байтак. Ни кызганыч, алар Татарстанга сагындырып кына килә. Бүген сүзебез Башкортстанның Кыйгы районында иҗат итүче Умырзая ансамбле турында. Алар инде күпләргә таныш, 30 ел сәхнәдә бит. Тик менә Татарстанда чыгыш ясау һаман да хыялда гына икән. Умырзая ансамбле белән Ләйсәнә Садырдинова очрашып кайтты. Табигатьнең иң гүзәл урынына урнашкан Башкортстан Республикасы Кыйга районында. Әлеге районда безнең милләттәшләребез байтак яши, татар авылларда күп. Безнең максатыбыз нәкъ менә аларны яктырту. Бүгенге көндә Кыйга районында 17 мең милләттәшебез гомер итә. Ә инде нәкъ менә бу район үзәгендә 8 меңнән артык. Бүген сүзебез шушы районда инде 30 елдан артык иҗат итүче Умырзая ансамбле турында. 30 ел әйтүе генә җиңел, ә бит бу үзе бер гомер. Димәк, аларның кыйбласы ныклы, тугры тамашачысы бар. Күрәсең, Умырзая исеме шундыйдыр. Омскида иҗат итүче Умырзаяга, мәсәлән, 50 елдан артык күп ансамбльләр Умырзая исемен яратып йөртә. Менә бүгенге Башкортстан Республикасының Кыйгы районында иҗат итүче Умырзаяның да үз тарихы, алымнары. Алар җирле авторларның җырларын башкаралар. Дөресрәге, автор башкаручы безнең алда Владислав Шәрифуллин. Умырзая ансамбле билгеле инде үз кыйбласын тапкан, чөнки аның дәвамчылары бар. Руслан, менә әлеге ансамбль барлыкка килгәндә әле сез тумаганда булгансыз. Мин тумаган вакытта бул ансамбль Умырзая барлыкка килгән. Җитәкчесе минем әтием инде Владислав Шәрифуллин. Умырзая шул гастролирующий ансамбль булып кала. Біз үзебезнең үз тирәдәге якын районнарга, авылларга йөрик, конкурсларга, Екатеринбург һәм Аракай, менә Свердловская область. Хәзер инде безнең параллель этнотөркем барлыкка килде 12-нче елны. Кый дигән өстәлмә безне үзенчәлек иттереп күрсәтә. Менә Балташ якларына, безнең Бора якларына барсаң, анда иш дип өстиләр. Менә безнең үзебездә ана шул авылларда инде әйтеп чыккан юк әле Түбән Кыйгы, Еланны, Дүшәмбикә, Вакыйр, Кыйгы, менә шул авылларда инде гел кыйдып өстибез шул өстәлмәне. Без бер-беребезне уже аңлап, танып, кайдан икән белеп торабыз. Итәкче Владислав белән без уже 100 ел таныш дип әйтсәк тә була. Мәктәп скамьясында ук бергә танышыйк, ул безне өйрәтә торган гитарада уйнарга, бергә уйнап та йөрдек. Шан әзрәк шул армия
хезмәткә барып кайттык инде. Шуңа кайткач, ул мине каршы алды. Сия бер кайда бармыйм, безнең төркемгә генә киләң, бергә уйныйбыз. 86 армиядан кайткач, бергә уйный башладык. Клавиш инструментларда уйнадым мин аңарда инде. Но бергәләп күп көйләр иҗат итте, йырлар. Татарстаннан килгән кызларыбызга башлана. Татарстанда бердә булган юк, берничә районда булырга. Шундай насип бар инде, шунда барып чыгып, куеп, үзебезне күрсәтеп, анда тормышны карап, бик тә шат булырык. Үзебезнең 30 еллыкка багышлап. Кыйгы районы талантлы милләттәшләребезгә, шәхесләргә бик бай төбәк. Әлеге ансамбль аның катнашучылары хакында озак сөйләргә була. Ә җырларын тыңласаң бигрәк тә яхшы. Килер бер көн алар Казан, Татарстан тамашачысын да куандырырлар әле. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Кыйгы районы, Башкортстан Республикасы. 13 гыйнвар Россия матбугаты көне. Хезмәттәшләребезне бәйрәм белән котлыйбыз. Үткен сүзле, үткер күзле булып, милләттәшләребезгә хезмәт итеп, халкыбызга файда китереп эшләргә язсын. Сау булыгыз.